Her birimizge мәгълүм, соңгы елларда Мәскәү тарафыннан милли мәгарифкә кертелгән яңалыклар һәм үзгәрешләр илебездәге милли телләрне үстерүгә түгел, бетерүгә юнәлдерелгән. Шулай булмаса, әби-бабаларыбыз яшәгән, шул ил өчен кан кыйган яисә һәлак булган үз илебездә үз туган телебезне гариза язып укуны ничек аңларгасың? Бердәм дәүләт имтиханнарына сылтау итеп, ата-аналар балалары өчен ана теле итеп рус телен сайлый. Шул канунга нигезләнеп, хәтта саф татар авылларында да татар теле укытылмый башлады. Районы Bakluşi məktəbində 55 tatar balası oxuyur. Bir bala da dəris olaraq tatar dilini öyrənir. Məktəbdə təcrübəli tatar dili oxucusu işləyir. Nikolayev rayonu tatar saymanı məktəbi 30 tatar balası predmet olaraq bir bala da öyrənir. Ulyanovsk rayonu İşevka liseyində 385 tatar balası oxuyur. Bir bala da predmet olaraq oxumur. Әлбәттә, төбәкнең мәгариф министрлыгы татар, чуаш, мордва автономияләре белән берлектә ана телләрен саклау буенча укучылар арасында гына түгел, укытучылар өчен дә төрле бәйгеләр, фәнни-гамәли конференциялар уздыра, һәр төрле кызыксындыру чаралары оештыра. Быел 7нче тапкыр үтүче ел укытучысы конкурсы шуларның берсе. Анда өлкә мәктәпләреннән татар, чуаш, мордва теле укытучылары катнашты. Алар комиссия әгъзалары алдында ачык дәресләр күрсәтте, остаханәләр уздырды, балалар белән эшләүнең үз ысуллары хакында сөйләде. Һәр бер бала үзенчәлекле, һәр бер бала индивидуаль. Алар белән эшләр өчен һәр берсенә ниндидер бер алым кулланырга кирәк. Һәр берсенең кайсысын ыршасын, кайсын киресенчә мактап җибәрәсең һәм ул шулай эшләргә тотына. Шуңа күрә инде беренче вакытта җайсызрак иде, хәзер инде һәр бер баланы беләсең ничек эшләргә. Хәзер Мин һәр дәрес тырышам укучыларны уйнарга үзләре белән. Балалар бик тә яраталар уйнарга. Һәр дәрес тырышабыз уйнарга. Алар миннән сорыйлар: "Бүген уйныйбызмы?" дип, "Әйдәгез уйныйбыз" дип. Мин шуңа күрә тырышам ешрак алар белән төрле уеннар үткәрергә. Бу бәйгенең беренче турларында өлкә авыл районнарыннан дистәләгән татар теле һәм әдәбияты укытучысы катнашкан иде. Финалга шуларның 3-се чыкты. Әлбәттә, конкурсның 2 ягы бар. Булган якларында күрсәтергә була, җитешеп бетмәгән яклары да бар. Менә җитешеп бетмәгән якларына шуларны әйтәсем килә иде. Безнең укытучыларга миллилек җитешеп бетми. Аларның стаханалары да матур, үзләренең эш тәҗрибәләрендә матур дип күрсәттеләр. Әмма онда миллилек азрак булды. Киләчәктә укучыларыбызга нинди генә эш башкарсалар да, үзләренең эшләрен файда гына күрсәтсәләр дә, миллилеккә игътибар итсеннәр. Миллилек ул эш алымнарында, миллилек ул кулланылган әсбапларда, һәм шулай үзеңнең киемеңдә дә чагылырга тиеш. Ана теле укытучыларына килгәндә, алар иң беренче чиратта телне өйрәтергә кирәк. Алар менә бүгенге конкурста шуны күрсәтергә тырыштылар да инде. Һәм әзерләнгән вакытта да укытучылар иң беренче чиратта миллилеккә игътибар бирсеннәр иде. Бар кайбер укытучылар һәр бер нәрсәне татар теле дәресендә әзерләнгәннәр. Татар теле дәресләреннән мастер-класс күрсәттеләр. Кайбер укытучылар инде татар теле дәресеннән тыш башлангыч классларда үткәрделәр. Татар дигән сүз булмады. Ел укытучысы бәйгесендә җиңүчеләрне һәр елдагыча яңа ел алдыннан өлкәнең мәгарифне үстерү институтына чакырып бүләкләделәр. Алар институт директоры кулыннан дипломнар, бүләкләр алу белән бергә министрлыктан акчалата премияләр дә алачаклар. Беренче урынга 10 мең, икенчегә 8 һәм өченчегә 6 мең сум акча бирү каралган. Укучыларның да татар теле һәм әдәбияты буенча белемнәрен үстерү һәм аны үзләштерүне тикшерү максатыннан уздырылучы еллык олимпиадада балалар арасында зур популярлык казанды. Кирәк уверенный азарга олимпиадаларны и ишенмәскә юк бар затларга куям. Җиңәрмәсең беренче разны, икенче рәп җиңәрсең. Главное уверенный буларга. Өлкә олимпиадасында җиңеп чыгучы закламый Казанда узачак бөтен Россия бәйгесендә Ульяновск өлкәсен тәкъдим итәчәк. Сер түгел, бүген мәктәпләрдә оештырылган татар теле түгәрәкләрендә яисә факультативларда гына өйрәнелгән белем белән кем әйтмешли ирак китеп булмый шул. Чөнки олимпиадаларга биремнәр татар телен һәм әдәбиятын тулысы белән дәресләрдә укыган программа нигезендә төзелә. Шунлыктан оештыручыларның әйтүенә караганда, олимпиадага килүче малай кызларның белеме елдан-ел түбәнәя баруы сизелә. Киләчәктә мин әйтер идем, игътибар итәргә кирәк татар теле буенча төрле анализлар ясаган вакытта игътибар итәргә, килешләрне кабатлый төшәргә тагында. Аннары инде әсәрләргә килгәндә тирән-тенрәк өйрәнергә кирәк, этаплары буенча безнең
телебезне, әдәбиятыбызны кайсы вакытта, кайсы чорда кем иҗат иткән, шуларга игътибар итәргә кирәк. Бәлки инде бу безнең инде сәгатьләр саны елдан-ел кими барганга күрә берәр сәбәбедер дип уйлыйм инде мин. Дөрес, бүген Төбәкнең татар җәмәгатьчелеге мәктәпләрдә татар телен укыту буенча мәктәп директорлары һәм ата-аналар арасында зур эшчәнлек алып бара. Ләкин аларны ишетүче һәм аңларга теләүче әти-әниләр генә аз. Үкенербез, ләкин саң була, ә мисаллар бар. Чынлап та елыйсым килә, нишләп аларны тыңлап, татарча сөйләштем икән дип. Өйрәнсеннәр, алга барсыннар дип. Безне дә бит шулай өйрәттеләр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.